Нет, давай мы посмотрим, чтобы если размер не тот, что можно было так. Рүстем Миңнехановның Акбарс командасы белән очрашуы киенү бүлмәсендә башланып китте. Команданың капитаны Донис Зарипов президентка клубның яңа логотипы төшкән истәлекле бүләк тапшыра. Президент аны эшкә киеп йөрергә булды. На работу можно ходить, зачем прогулка? Да, все пусть видят, кто я такой. Шаярудан җитди сөйләшүгә күчәләр һәм сүз яңа сезонга планнар белән дәвам итә. Во-первых, искренне приветствую команду. Рүстем Миңнеханов республиканың төп хоккей командасы белән даими очрашып тора. Соңгы тапкыр язын күрешкән иделәр. Единственное, я хочу заверить республике в лице его президента, министерства, все мы, вот, ваши болельщики, ваши фанаты. Наша задача создать вам комфортные условия. Ваша задача без травм хорошо играть. Хайрлы сагатта по-татарски это добрый час. Акбарс яңа сезонны яңартылган состав белән башлый. Быел командага Александр Радулов, Вадим Шипачев, Станислав Галиев, Вячеслав Воинов кебек танылган уенчылар килде. Баш тренер Олег Знарокның да бу Акбарстагы беренче сезоны. Задачи всем ясны. Мы понимаем значение Акбарса для Татарстана. Biz Акбарсның Татарстан өчен никадәр мөһим булуын аңлыйбыз. Ышанычны акларга тырышачакбыз. Мин күп җирдә эшләдем, әмма эшнең мондый югары дәрәҗәдә оештырылуын беренче тапкыр күрәм. Наверное, я первый раз вижу такую организацию. В этом году клубу точно будет приковано очень много внимания. Клубка быел игътибар аеруча зур булачак. Без инде моны тоябыз. Тәнкыйтькә дә әзер булырга кирәк. Әмма иң мөһиме бөтен республика җанатарлардан теләктәшлек тоясыбыз килә. Донис Зарипов команданың КХЛдагы яңа сезонга тулысынча әзерлеген әйтте. Исегезгә төшерәбез, ул узган сезонны уйнап хоккейдан китәргә вәгъдә биргән иде. Ләкин Акбарс кубок ала алмады. Җәен кабат Зарипов клуб белән яңа килешү имзалады, әмма бу юлы вәгъдәләр биреп торасы итмәде. Обещаний на этот раз никаких не будет. Бүген бернинди дә вәгъдәләр һәм белдерүләр булмаячак. Эшебезне бозда яхшы нәтиҗә белән күрсәтербез. Результатом. Бүген команда уенчысы Дмитрий Воронков Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орден медаленә ия булды. Ул бу бүләккә Пекиндагы кышкы олимпиадада чыгышы өчен лаек. Спортчы анда Россия җыелмасы составында көмеш медаль яулаган иде. Поздравляю. Акбарс өчен КХЛ чемпионаты 3 сентябрьдә башланып китә. Команда Мәскәүдә Динамога каршы уйнаячак. Сезонның төп максаты ул әлбәттә Гагарин кубогын алу. Илгиз Шәкүров, Яңа Гасыр каналы.